Сәлем, минем исемем Зилан. Мин канатлы йылан. Минем бабам Казан шәһәре туграсында сурәтләнгән. Спорт башкаласы Казан илләрне һәм халыкларны берләштерә. Сәламәтлек һәм спорт Казанның яшьлеге һәм өмете. Ә менә хәзер сәламәтлек һәм спортның бәхет китерүе турында әкият. Иртәнге аш ашарга вакыт. Каз бәпкәсе, әйдә, туп уйнарга чыгабыз. Юк, туп уйныйсым килми. Мин компьютерда уйныйм. Улым, төшке аш әзер. Каз бәпкәсе, әйдә, су кыйнырга барабыз. Кыйнасым килми. Мин компьютерда уйныйм. Улым, әйдә кичке аш ашарга. Каз бәпкәсе, әйдә, балык тотарга. Юк, барасым килми. Мин компьютерда уйныйм. Син нинди кызыклы уен таптың соң? Хәтта уйнарга да чыгасың килми. Кер, күрерсең. Ой, белмим, нишләргә инде. Бер кая бармый, җүнле ризык ашамый. Көннәр буе өйдә утыра, компьютер уеннарына кирип киткән. Нишләргә, белмим. Шәпме? Шәп. Минем дә шундый булсын иде. Компьютермы? Юк, велосипед. Әйдә, әниләрдән безгә велосипед алып бирүләрен сорыйбыз. Без дә тау битләре буйлап велосипедта элдертер идек. Кадерле әниләр, безгә велосипед сатып алыгыз әле. Зинһар өчен. Каз бәпкәсе бер кайчанда велосипедта йөри алмаячак. Чөнки ул бик хәлсез. Мин сиңа ярдәм итәрмен. Мин нәрсә эшләргә кирәклеген беләм. Зарядка. Йөгерү.
чынығу. Турник. Бары тек пайдалы ризық қына. Саф һава, суық құяш һәм рәхәт җилисә, урамда узышып уйнауга ни җитә. Тормыш ул хәрәкәт, күңелле һәм рәхәт, утырмый гөлидә, уйында бәрәкәт. Тормыш ул хәрәкәт, күңелле һәм рәхәт, утырмый гөлидә, уйында бәрәкәт. Мәктәп сак бул. Сау сәламәт булу олы бәхет.